15-нче бүлек. Дәвамы. Менә бу минем әни инде Мәдинә, диде Хәбир. Әти урынына да, туганнарым урынына да калган кешем. Бибиҗамал апа, алай бик кадерле кешең булсам, шушы үтеккә алыштырмас идең әле, дип уйлап улына карады. Күрше, әллә бераз кәгеп тә кайткан инде. Имансыз, гел авызын йырып тора. Җитмәсә әни авырыксына әле дигән була. Бу мәхәббәтсезе тагын әбәү, кыланчык, чын врачлар шикелле тыңлый торган көпшәләрен күтәреп килгән. Күр әле күр, килешен генә күр әле зинһар. Кайсы җирегез авырта дип сорашып маташкан була ичмаса. Эй, әдәм актыгы. Авырта пычагым. Әйтерсең мин авырсам, поликлиника барып, чын врачларга күренә алмыйм. Шулай да сер бирмәү кирәклеген истә тотып, Бибиҗамал апа зорларын сөйли башлады. Ул үзенең булмаган авыруын йөрәк күптереп, бәйнә-бәйнә булгата-булгата сөйләде. Әйдә, башын ватсын әле ичмаса. Мәдинә ис киткеч кызыксыну белән Бибиҗамал апаның зорларын тыңлый башлады. Тик бу зорлар аны аптырашка төшерде. Югалып кала язырлык итте. Чөнки пациентканың авыруы институтта өйрәнгәннәрнең берсенә дә ошамаган. Ул Бибиҗамал апаны шишендереп тыңлап та карады, ләкин бернинди авыру да тапмады. Ә авыру җавап көтә. Хәбирнең сабырсызлык тулы күзләренә "Я Мәдинә, күрсәт үзеңне" дип язылган иде. Мәдинәнең йөзе мәк чәчәге кебек алсуланды, маңгаена салкын тир бәреп чыкты. Нишләргә? Нинди диагноз куярга? Нинди дару язарга? Белмим дияргәме? Поликлиникага мөрәҗәгать итегез дияргәме? Юк, ярамый. Иң беренче очрашуда ук биткә кызыллык китерү, сынату килешми. Ул йока иреннәрен тешләп башын ватты да, "Булай куркынычлы авыруыгыз күренми, нерв системагыз бераз какшаган булырга кирәк", дип йомгак ясады. Клиникада, практикада үткәндә алып калган берничә рецепт бланкасы бар иде. Шуларга дару язырга кереште. Тик нәрсә язырга? Бехтеров микстурасы әлбәттә. Аның берәүгә дә зарары юк. Шул ук вакытта Бибиҗамал апа яшендәге карчыклар өчен файдасы тиюе дә ихтимал. Мәдинә тапкырлы таблицасы кебек ятлаган дозаларны исенә төшерә алмады. Күпме адонис, күпме бром, һәммәсе хәтердән чыккан иде. Ул бер бланк артыннан икенчесен бозды. Аларны учында йомарлап кесәсенә тутыра барды. Ниһаять, исенә төшкән кебек булды. Һәм 10 мәртәбә артык җибәрелгән КДНны исәпләмәгәндә, рецептны дөрес йырып чыгып Бибиҗамал апага сузды. Бер аш кашыгы көнгә 3 мәртәбә эчегез, аш алдыннан. Ләкин нәкъ шушында язылган составны алыгыз. Югыйсә кайбер аптекаларда аны алмаштырып та бирәләр. Аннары Бибиҗамал апаның кайсы бер зарларын нерв какшау белән аңлатып булмаганын исенә төшереп өстәп куйды. Ә билегезгә салкын тигән булырга тиеш. Сездә хроник радикулит бар. Сакланыбрак йөрергә кирәк. Бибиҗамал апаның килешәсе килмәде. Салкында булганым да юк бит минем. Сезнең яшьтәге кешеләр өчен күп кирәкми бит. Сакланыбрак, җылырак киенеп йөрергә кирәк. Хәбир Шопенның атаклы циклыннан бер прелюдия уйный башлады. Аннары Мәдинә аның үз әсәрен уйнап күрсәтүен сорады. Хәбирнең Мәдинәгә үз әсәрләрен уйнаганы юк иде. Шуңа икеләнебрәк, тартыныбрак кына балетыннан бер адажия уйный башлады. Ләкин Мәдинәнең кызыксынуын, зур диккать белән тыңлавын күргәч, дәртләнеп, илһамланып китте. Бармаклары клавишага тияр-тимәс кенә хәрәкәтләнделәр. Бүлмә эче салмак кына агылган, бер-берсе белән кушылып, якты бер мелодия барлыкка китерүче бәллүр авазлар белән тулды. Мәдинә шул авазларның берсен генә дә югалтмаска һәр кайсын тута һәм үзләштерә барырга тырышкан хәлдә күзләрен әле Хәбирнең бармакларына, әле бераз җитдиләнебрәк калган, ләкин бер үк вакытта әллә нинди якты хис белән балкыган йөзенә күчерде. Бу йөз гаять сөйкемле һәм мәхәббәт иде. Ул йөздән
рояль кылларыннан таралучы саф авызларга кушылып, биная җылылык һәм тирән кичерешләр түгелә иде. Хәбир уйнап бетерде дә, ничек дигән сыман, Мәдинәгә карады. Мәдинә җавап бирергә ашыкмады. Ул һавада эленеп калган һәм эреп югалган тылсымлы авызларны күрергә теләгәндәй, күзләрен бүлмә бушлыгына төбәп, берничә мизгел сүзсез торды. Адажио аңа ошады. Ул анда мәхәббәт һәм бәхет өчен көрәштә корбан булырга әзер йөрәкнең тибешен, өмет һәм ышаныч тулы күңелнең тавышын ишетте. Ул өмет һәм хыял белән яшәгән хиснең музыканың тылсымлы теленә күчүен, сихерле авызлар булып түгелүен тойды. Ләкин бу өмет һәм хыял, хис һәм кичерешләр аңа шиксез таныш, ул аларны үз башыннан кичергән сыман иде. Әллә югыйсә, аның бу музыканы ишеткәне дә бармы? Аның икеләнүен күреп, Хәбир кабат уйный башлады. Ә Мәдинә тагын уйлады. Кайда гына ишетте соң ул бу музыканы? Ләкин Мәдинә ялгышты. Бу музыканы аның бер кайчанда, бер кайда да ишеткәне юк иде. Бары адажи музыкасына Хәбир йөрәгеннән күчкән хисләр һәм кичерешләр генә балет теле белән балерина сөйләп бирергә тиешле тирән мәхәббәт, үлем алдында да тезләнмәгән фидаи мәхәббәт кенә Мәдинәгә таныш. Чөнки ул үзе шундый ук мәхәббәт ялкынында яна, шундый ук фидакарлык белән ярата иде. Әйбәт, диде Мәдинә сокланып. Кинәт Хәбир аның алдында шиксез үсеп, зурайып киткән кебек булды. Йөрәге әллә нинди бер горурлык белән тулды. Бу Хәбир, бу аның музыкасы, ә ул Мәдинәне ярата. Ул Мәдинәнеке. Һәм ул Хәбир утырган урындыкка якынрак елышты да, кулын аның иңбашына куйды. Дулкынланудан йомшап, зәгыйфләнеп калган тавыш белән тагын уйнады иде. Бибиҗамал апа кайнап торган майдагы пәрәмәчләрен әйләндерә-әйләндерә пыяла ишектән күзен алмады. Яшьләрнең бер генә хәрәкәте дә аның игътибарыннан читтә калмады. Мәдинә кулын Хәбирнең иңбашына куйгач, аның бөтен тәне чымырдап китте. Ә соңрак улы Мәдинәнең кулын учына кысып, икенче кулы белән Мәдинәнең билен уратып алгач, Бибиҗамал апа кулындагы чәнечкесен төшереп җибәрде. Түземен җуеп, кул астында торган шинаякларны алды һәм урыннан чыгардай булып каккан йөрәгенә кысты да залга кереп китте. Өстәлгә куелган шинаяклар шылтырауы яшьләрне сискәндереп җибәрде. Мәдинә тиз генә читкә тайпылды, Хәбир кулын клавишалар өстенә күчерде. Бибиҗамал апа бер чыкты, бер керде, табын хәзерләгән арада сиздерми генә яшьләрне күзәтте. Менә Хәбир наз тулы күзләрен Мәдинәгә текәгән килеш, сыңар кулы белән генә гамма уйнады. Аннары күз кырые белән генә Бибиҗамал апага карап алды. Аннан тагын берничә гамма уйнады һәм тагын Бибиҗамал апага карады. Анага бу карашта шелтә һәм канәгатьсезлек бар кебек тоелды. Димәк, ул аларга комачаулый. Димәк, улы аның өйдә булуын кирәксенми. Димәк, ул бу өйдә артык кеше. Ананың тилмереп пешереп йөргән талкыш кәләвәсе, кайнар пәрәмәчләре дә аларга кирәкми. Алар бер-берсенә сыланырга гына торалар. Шуның өчен аның кухняга чыгып китүен генә көтәләр. Бибиҗамал апа табын хәзерләп бетерде дә: "Ягез, өстәл янына рәхим итегез, пәрәмәчләр суына", диде. Шуннан соң яшьләрнең ашыкмавын күргәч, ул тагын өстәп куйды: "Мин яңа бистәгә барып кайтам, туган апаңнарга. Кызы килгән иде, туган апаң авырып киткән икән." Ул бу сүзләрне уйнап кына, улым ни әйтер икән дип юри генә әйткән иде. Улым җибәрмәс дип өметләнгән иде. Ләкин улы бераз гаҗәпләнү сыман йөзен күтәреп анасына карап алды да, "Ярый", дип Мәдинә белән сөйләшүен дәвам итте. Бибиҗамал апа уйламыйчарак әйтеп ташлаган сүзнең мондый нәтиҗәгә китерүенә эченнән сыкрап киенергә кереште. Бик озак кабаланып, улына үпкәләгән вакытларда гына булганча борынын тарта-тарта киенде ул.
Менә хәзер бармаска кыстый башларлар дип уйлады. Үзең пешергән пәрәмәчләрдән авыз итеп кит, берәр чиняк чәй эч дип әйтүләрен көтте. Буларның берсен дә ишетмәгәч, пальтосын төймәләмичә. Иртәгә генә барырмын микән, дип уйланып торган төсле итте. Биби Җамал апа улыннан шулай шул, төн ката йөрмәсәң дә, иртәгәдә өлгерерсең әле, кебек сүзләрне көтте. Ә улы, алай килеп үк чакыргач барып кайт инде әни, ни булды икән соң, диде. Биби Җамал апа Хәбирнең тавышында туган апасының хәле белән кызыксыну юклыгын, бу сорауның сүз арасында гына әйтелүен аңлап, җавап эзләп мәшәкатьләнмәде. Ишек бавын тотты да, ярый, мин киттем. Төнлә кайтып йөрмәм инде, ишекне бикләп утырыгыз, диде. Һәм Хәбир берни дә булмагандай кыяфәт белән урыныннан күтәрелде дә, шалт иттереп ишекне бикләп куйды.